Білімлеріні кішілерге торатырға керек. Америка Кушма Штатларының ең көрінеклі фикір иелерінің, язучыларының бірсі Ральф Эмерсонның әсерлері бүгінгі программаның асылын тапшыра. Исәнмісіз, эфирда білім дүниясы. Біз сізге бик көп қызықлы яңалықлар әзірледік. Алдағы минутларда. Татар тілін яқшы біл, татарша диктант ничек узды? Үсіш үшін барыда яңа үсіш нұқталары қойда ашылды. Оқытушы үшін Оскар Қазан оқытушысы $1 миллион Декуа Құлышылар исемлігіне нешік кірген? Татарстанда татарша диктант узды. Бұл білім беру акциясы татар тілінде әдәби текст язарға әзір болған барлық тілеушілер үшін өткөрілі. Үстәуіне анда қатнашу үшін қайсы милләтің әһәмияты юк, диктантны республикада яшәүче башка халыклар вәкилләре дә татар телен күптән түгел өйрәнә башлаган шидил кешеләре дә яза. Акциягә бөтен Россиядан, башка илләрдән татарлар да кушылды. Бөтен дөнья буенча 1 миллионга якын кеше үз грамоталыгын тикшерергә булды. Алар сафына мин дә эләктем. Акция 3 көнгә исәпләнгән иде. Беренче көнне диктант Татарстан һәм Башкортстаннан, икенчесендә Россиянең башка төбәкләреннән, ә инде 3нче көнне Россиядән читтә яшәүчеләр өчен билгеләнгән иде. Безнең иҗади төркем татар телен өйрәнү бишеге Казан дәүләт университетында булып кайтты. Монда лингвистик фәннәр генә түгел, төгәл фәннәр өчен кадрлар әзерлиләр. Диктант язу өчен парталар артына кемнәр утырганын алга таба сөйләрбез. Әткәм-әнкәмнең теле. Мөгаен Татарстан Республикасы җирләрендә яшәп, бу бөтен дөньяга танылган татар җырын ишетмәгән кеше юктыр. Бу танылган татар шагыйре, татар шигъриятенә нигез салучы Габдулла Тукай юллары. Шулай итеп тантаналы рәвештә бөтен дөнья татар диктантын язу башланып китте. Төп мәйданчык итеп Казан Федераль университетының филология һәм мәдәният ара коммуникацияләр институты булды. Шулай ук чара Татарстан башкаласының оешмаларында һәм барлык югары уку йортларында узды. 11-12 сентябрьдә теләгән һәркем диктант язып белемнәрен тикшерә алды. Беренче көнне Татарстан һәм Башкортстаннан бар теләүчеләр яздылар. Икенче көнне башка төбәкләрдән, өченче көнне чит ил кешеләре. Тирән тойгылар белән тирән тойгылар. Татарша диктант акциясының тарихы 2015 елда башлана. Бөтен дөнья акция ел сайын үткәрелә. Чарага әзерлек һәм әлбәттә кызыклы һәм уникаль текстны сайлау мөһим. Татарстан һәм Башкортстаннан катнашучылар быел диктантны танылган татар язучысы, фольклорчы Гомәр Башировның әсәрләреннән алынган 2 үзек буенча язды. Россия регионнарыннан катнашучыларга татар шагыйре һәм язучысы Ибраһим Сәләхов әсәреннән алынган үзек тәкъдим ителде. Бүгінгі текстның темасы турында әйтсек, біріншіден бұл текстның авторы турында әйтек инде. Темасына күшкенше бұл текстның авторы Гомәр Баширов, біздің танылған язучыбыз. Аның тууына 120 ел быйыл, шунда юбилей елы Гомәр аға Башировның. Һәм біз аның Шишмә моңы ничек җыр булды дигән текстыннан дип әйтик, язмасыннан, ул аның әдәби әсәр түгел, ул язмасыннан бір үзек алдык. Бүгінгі менә демәк Шишмә турында, туган җир турында, туган як турында, гомумән шундый темага багышланган бүгенге текст. Татарстан Республикасы Дәүләт Советы рәисе урынбасары Марат Әхмәтов һәм филология һәм мәдәният ара коммуникацияләр институты директоры Рәдиф Җамалетдинов үз белемнәрен тикшерергә теләп, шәкертләрчә парт артына утырып, үзләре дә чарада катнаштылар. Беренчедән мин үземне әкияти татар дөньясында шундый мөхиттә тойдым менә бу юлы. Һәм бик сөендем инде менә битараф булмаган шуның кадәр милләттәшләребез бар икән безнең матур татар телебезгә. Диктантны язу миңа авыр булмады. Беренчедән Гомәр ага ул безнең Казан арты кешесе. Шуңа күрә безнең сөйләм диалектлары һәм менә сөйләмдә куллана торган сүзләр төрлелеге бер төрлерәк безнең. Миңа шуңа күрә җиңел булды. Миңа калса беренчедән без бүген менә бу чараны аны күпмедер күләмдә тел бәйрәме буларак кабул итәбез. Без яңадан үзебезнең телебез турында уйланабыз. Безнең татар теленең орфографик кагыйдәләре турында уйланабыз.
Чараның уникаль атмосферасын саклап калып күргәзмә дә әзерләнгән иде. Гарәп руналары каллиграфиясе стилендә язылган картиналар, татар китабы йортыннан алынган китаплар, экспонатлар җанланган кебек, Сәйф сарайының Гөлистан бит төрки әсәреннән өзек нигезендә гарәп каллиграфиясын әзерләгәндә материал өйрәнелде. Хәтта Лейденнан әлеге әсәрнең сканерларган төп нөхсәсе дә табылды. Bu шарага Татар китабы йорты әзерләде махсус күргәзмә, имля исемле күргәзмә. Быел битендә диктант темасы да бәйле орфография, имля тарихы белән, язу тарихлары белән. Без менә шундый мәгънә соратлар идек, хәтер дигән мәгънәне, чөнки диктант хәзерге кирилл язуын диктант язган вакытта без истә торырга тиеш безнең татар теленең менә 1000 ел дәвамында төрле орфографиялар кулланганлыгын, менә шул моментны истә тоту безгә үзебезнең тарихыбызны тирәнрәк аңларга, язуыбызның кагыйдәләрен тирәнрәк аңларга мөмкинлек бирәчәк дип саныйбыз. 2021 елның максаты акциягә миллион кеше җәлеп итү. Моның өчен уңайлы шартлар тудырылды. Диктантны беренче тапкыр 2 ысул белән язырга мөмкин иде. Кәгазьдә яки өйдә утырып компьютерда. Моның өчен платформада теркәлеп, онлайн диктант җибәрергә кирәк иде. Татар диктанты чынлап милли берләштерүче бәйрәмгә үрелде. Татар тарихын, татар телен һәм милли үзенчәлекләрне саклап калу. Акция үзенең төп максатларын үтәде дип әйтергә була. Татарстанда бу уку елында 114 үсеш ноктасы мәгариф үзәге ачылды. Республикада мондай үзәкләр саны 253-кә җитте. Үсеш нокталары мәгариф милли проектының заманча мәктәп федераль проекты ярдәмендә барлыкка килде. Мәгариф үзәкләре авыл мәктәпләрендә я кеше шәһәрләрнең уку йортларында ачыла. Буларның барысы да халкы аз булган муниципалитетларда яшәүче балалар, шәһәр лицейлары һәм гимназияләре укучылары белән укуда тигез мөмкинлекләр алсын өчен эшләнә. Мәктәпләрдә алар яңа җиһазлар ярдәмендә табигый фәнни һәм технологик юнәлештәге күп кенә фәннәр буенча белем ала. Балалар тикшеренү, проект эшчәнлеге белән шөгыльләнә ала. Физика, химия законнарын гына үзләштереп калмыйча, интеллектуаль турнирларга, олимпиадаларга да әзерләнергә мөмкинлек бирә. Эльвина Минабуддинова Арча районында яңа үзәкләр ачу тантанасында булды. Беренче сентябрь көне каләмнәр, дәфтәрләр һәм көндәлекләр яңа сыйныфка баручы балалар кемдер үзенең иң беренче сыйныфка һәм аларның әти-әниләре уңыш дулкынында балаларны мәктәпкә җыялар. Яңа 2021 уку елы башланды. Арчаның 2нче урта гомуми белем бирү мәктәбе дә үзенең укучылар алдыннан кабат ишекләрен ачты. Мәктәп шактый бая тарихка ия. Аның тарихы 1932 елда ук башлана. Ул вакытта Арчаның 2 сыйныфлы башлангыч мәктәп ачыла. Киләсе елда мәктәп үзенең 90 еллыгын бәйрәм итәчәк. Хәзерге вакытта мәктәп Арча муниципаль районда иң уңышлардан санала. Анда 658 укучы белем ала. Уңышларыбыз зур. Сез аларны менә бу стендта күрә аласыз. Шулай ук безнең мәктәбебез педагоглары балаларда фәнни изләнү күнекмәләрен үстерү өстендә эшлиләр. Күп кенә фәнни гамәли конференциялар, конкурсларда катнаша укучыларыбыз һәм анда призлы урыннар яулыйлар. Мәктәп яңа булмаса да бүгенге көндә анда камилләштерү буенча эшләр алып барыла. Белем бирү өчен тагын да уңайлырак шартлар барлыкка килә. Яңа уку елында барлыкка килгән шундый яңалыкларның берсе үсеш ноктасы проекты. Бүген районыбызның 5 мәктәбендә шушындый үзәк, үсеш ноктасы ачылды. Алар химия, физика, биология фәннәре буенча кабинетларда ремонтлар ясалды, яңа оборудование кайтты. Укытучыларыбыз белемнәрен күтәрделәр, алар өчен укыту оештырылды. Билгеле инде бу яңалык булып тора һәм укытучыларга яңа технологиялар кулланып, шушы яңа кайткан оборудование, җиһазларны кулланып, эшләргә яңача эшләргә этәргеч булачак. Үсеш ноктасы үзекләрен булдыруның максаты укыту һәм тәрбиянең яңа ысулларын, төп һәм өстәмә гомуми белем бирү программаларын, табигый фәнни һәм технологик юнәлешләрне үзләштерүне тәэмин итә торган белем бирү технологияларын гамәлгә кертү. Включаете амперметр и вольтметр в электрическую цепь, что нам нужно учесть? Кто помнит? Полярность нужно учесть. Арчаның мәктәбендә әлеге проектны тормышка ашыру өчен кайбер үзгәрешләр кертелде. Физика, химия, биология кабинетлары ремонтлар эшләрен үткәннәр. Яңа җиһазлар сатып алынган. Хәзер кабинетларда практик эшчәнлеге өчен барысы да бар. Эти датчики помогут нам на лабораторных работах, например, определить, какой
содержание кислорода в воздухе. Әлеге проектны тормышка ашыру нәтиҗәсендә балалар алган теоретик белемнәрен ныгытып, өйрәнелгән белемнәрне практикада күрә алачаклар. Здесь теперь собрана электрическая цепь, аналогичная тому, которую мы собирали при проведении опытов. Мәктәп укытучылары кирәкле яңадан әзерлек 36 сәгать күләмендә квалификация күтәрү курсларына уздылар. Хезмәтсез генә балаларны теоретик белемнәргә өйрәтү һәм аларны яңа җиһазларда күрсәтер өчен. Вы будете в этом году химию изучать, а химия – это наука о веществах. С веществами происходят разные изменения. Вот эти изменения мы будем рассматривать при помощи различного оборудования. Точка роста – это... Үсеш ноктасы ул яңа заманча мәктәпкә җитди җаваплы адым. Ул безнең укучыларга яңа белем, осталык бирәчәк. Иң мөһиме, балаларыбызга бик файдалы һәм кызыклы булачак. Яңалыклар ярдәмендә укучылар белем алу процессына тирәнәя алачаклар. Мәктәп киләчәккә юл салучы. Балаларның күбесе мәктәп елларында үз һөнәр сайлау турында уйлана. Бу шактый авыр юл, үз мәнфәгатьләрен һәм мавыгуларын исәпкә алу мөһим. Хәзер мин химия белән шөгыльләнәм. Ул миңа бик ошый. Чөнки ул шундый мәшәкатьле. Проектны тормышка ашыру өчен Арча мәктәбенә 1 миллион сумга якын акча бүлеп бирелде. 1,5 миллионга якын сумга җиһазлар алынды. Хәзер вакытта Татарстан Республикасында 100дән артык үсеш нокталары мәгариф үзеге ачылды. Яңа уку елында тагын 114 үзәк ачу планлаштырыла. 2024 ел азагына кадәр республиканың авыл җирендә һәм кече шәһәрләрендә урнашкан тагын 388 гомуми белем бирү оешмасы үз мәйданнарында үсеш ноктасы үзәкләре ачылачак. Казан математика укытучысы педагоглар өчен махсус премия финалына чыкты. Премия дәрәҗәсе галимнәр арасындагы Нобель премиясе я кинематографистлар өчен Оскарга тең. 1 миллион сумлык премия нинди казанышлар өчен бирелә? Бу хакта Нияз Рахман кызыклы тәнәфес рубрикасында сөйләр. Исәнмесез, бер атна вакыт артта калды һәм без сезнең белән кабаттан очраштык. Интернетта ниләр булгансың? Бу хакта алга таба көтелмәгән тикшерү. Приморье төбәге губернаторы Олег Кожемьяков озакка сузылган мәктәп төзү өчен үзе барырга була. Тик менә эш кайнап торырга тиеш урынга аны ябык капка алдында улыгыр исерек каравылчы каршы ала. Хәтта губернаторны кертәм дип папка белән бергә егыла. Туры исә биредә бернинди эш бармаганын аңлап ала, каравылчыны сүгә, аннары чират подрядчы оешмага да җитә. Сезнең белән башка эшләмәячәкбез дип хәбәр итә Олег Кожемьяков. Бу язманы ул интернетка куя, каравылчының матур егылуын бөтен Россия күрә. Кем эшләми, шул эшчә булып чыга. Тут просто работы нет. Световой день стоит, вообще никакого, ни одного человека нет. Ну подавайте фас на него, как на недобросовестно пользоваться. Что с ним разговаривать? Ә менә Казан укытучысы 1 миллион доллар акчага лаек булырга мөмкин. Эш шунда ки, башкаланың 11 дип аталган гимназиясе директоры Алмаз Хамидуллин укытучылар өчен Оскар дип аталучы Global Teacher Prize премиясына дәгъва кыла. Аны эшмәкәр Самни Варки оештыра. Иганәчеләр арасында төрле эшмәкәрләр һәм сәясәтчеләр бар. 8000 катнашучы арасыннан финал өлешенә 50 укытучы эләгә. Шулар арасында безнең Алмаз да бар. Таңлы укытучыга ни өчен игътибар итәләрсең? Алмаз 10 ел дәвамында мәктәптә укыта, башта Түбән Камада, ә хәзер Казанда. Аның шәкертләре төрле халыкара олимпиада һәм бәйгеләрдә җиңүче, ә быел укучылары Гонконгның иң дәрәҗәле вузларының берсенә кергән. Җиңүчегә 1 миллион доллар акчалата приз каралган, ләкин аны ел сайын 100 000 доллар итеп бирәчәкләр. Алмаз Хамидуллин җиңсәм авыр хәлдә калган укучылар өчен фонд булдырачак мондый уңышларына. Минемчә, туган телне безнең татар балаларына да, безнең рус балаларына да инде иң мөһим вазифа ул татар телен яраттырырга. Шуның өчен безнең төп максат татар телен сөйләшү, белү дәрәҗәсенә балаларны күтәрү. Бу атнага әзерләп куйган яңалыклар менә шул иде. Очрашырбыз. Сау булыгыз. Сез дә яңалыкларыгызны безгә җибәрә аласыз. Социаль челтәрләрдәге аккаунтларыбыз хәзер экранда. Кызыксынучан булсаң, күп белерсең дип әйткән борынгы фәлсәфәче Сократ. Кызыксынучан булыгыз. Киләсе атнада күрешербез.